Музыка мәктәбендә укучы абыйыма ашырга тырышып, 5 яшемнән мин дә анда шөгыльләнә башладым. Абыем саксофонда уйнаса, мин скрипканы сайладым. Минем хыялым чынга ашты. 6 ел скрипкада уйнау серләренә төшенәм. Беренче елларда ноталар өйрәнеп, кыска музыкаль көйләр уйнаганым әле дә истә. Минем укытучым Эльвира Галиева. Мине скрипкада уйнарга өйрәткәне өчен мин аңа бик тә рәхмәтлемен. Аның тырышлыгы белән мин скрипкада матур көйләр уйнарга өйрәндем. Хәзер бер көнемне дә скрипкадан башка күз алдына да китерә алмыйм. Шулай ук мин музыка мәктәбендәге түгәрәкләргә дә йөрим. Бисер ансамблендә бары тик скрипкада уйнаучылар гына йөри. Без төрле музыкаль әсәрләрне уйнарга өйрәнәбез. Күптән түгел генә Чулпан мәдәният үзәгендә чыгыш ясадык. Шулай ук Сандугач халык ансамбленә дә яратып йөрим. Әлеге ансамбль күптәннән оешкан. Ул вакытта скрипкада, баянда, төрле музыка уен коралларында уйнаучылар шактый күп булган. Төрле музыка уен коралларының бер үк вакытта матур ки уйнаулары Сандугач сайравын хәтерләткән. Шуңа күрә ансамбльгә Сандугач дип исем биргәннәр. Хәзер мин сезгә үземнең яраткан музыкаль әсәремне скрипкада уйнап күрсәтәм.